Хайырлы кеш исәнмесез. Эфирда Соба дулкыннары телевидениесі яңа 2020 елга аяк бастык. Бүген 3 гыйнвар, бәйрәм яллары дәвам итә. Һәм без сезнең игътибарыгызга Байлар Собасында булып узган Кыш бабайлар парады һәм зур чыршыны ачу тантанасыннан әзерләгән материалны тәкъдим итәбез. Своими светлыми шагами весь мир он бодро обошел, и все вокруг преображая, он в эту ночь к нам пришел. Мы посадили его с нами за праздничный красивый стол, и елка светит нам огнями, и снегом весь усыпан пол. Новый год, сколько счастья он нам принесет. Новый год, это радость на целый год. Новый год, посмотри, какой он придет. Новый год. Веселье с ночи до утра, снежный играет детвора. Мы с праздником всех поздравляем и радостно кричим ура. Но время движется вперед, его мы встретим через год, и снова радостно воскликнем, желаем счастья в Новый год. Новый год, сколько счастья он нам принесет. Новый год, это радость на целый год. Новый год, посмотри, какой он придет. Новый год, сколько счастья он нам принесет. Новый год, это радость на целый год. Новый год, посмотри, какой он придет. Новый год. Мне однажды летом приснился Новый год. По зеленым травам Снегурочка плывет, и ко мне с букетом из ромашек заявился Дедушка Мороз. И такой мне ларец волшебный
преподнес. Новогодние игрушки, свечи и хлопушки в нем, а веселые зверушки мой перевернули дом. Завели веселый хоровод, до чего смешон лесной народ. И не верится, что все пройдет сказочным сном. Все уносит время, исчез недавний сон. Но порой ночною ко мне приходит он. И однажды среди вещей забытых я случайно подниму ларец. Значит, сказки новогодней летней не конец. Новогодние игрушки, свечи и хлопушки в нем, а веселые зверушки мой перевернули дом. Завели веселый хоровод, до чего смешон лесной народ. И не верится, что все пройдет сказочным сном. Новогодние игрушки, свечи и хлопушки в нем, а веселые зверушки мой перевернули дом. Новогодние игрушки, свечи и хлопушки в нем, а веселые зверушки мой перевернули дом. Новогодние игрушки, свечи и хлопушки в нем, а веселые зверушки мой перевернули дом. Как в сказке идет Новый год, миллионы огней на елках зажжет. Я вижу все
друзья, и встретим с улыбкой конец декабря. Окутан метелью весь город не спит, он лишь в ожидании чуда молчит. Наряды, веселье и радость в глазах, по ветру развеем ненастье и страх. Поздравляю и желаю счастья, мира и добра, чтоб побольше зажигались, словно искорки глаза. С Новым годом, с новым счастьем, море света и тепла, пусть сопутствует удача в этот вечер волшебства. Волшебную сказку рисует земля, усыпана снегом, красиво светла. Снежинки летают и тают во тьме, и ночь наступает, как будто во сне. Hayırlı iş sabahlar, konaklar. Yine 2019 yıl tamamlanıp kile. Şimdi bütün yönelişte Allah'a şükür üsüş hem yaxşılıkka tabi bara. Bunun ardında sizin bütünüzün tırışlığı big zor rahmet. Şimdi yeni yılda da şulay birge matur etip şarkı yazsın. Hem bütün hayallarımız turmuşqa aşsın. 2019 yılının üsüşünde Big Cup Respublikamızın programmaları negizinde işlendi. Hem endi o programmalarımız prezidentimiz aytdi davam etecek. Hem hali ortaşaqda. Bizim işe de yaxşı ulaşaq Allah bersa. Endi 2020 yıl o bizim yubiley yılı. Bilgan işte Tasır'ın 100 yıllığı, rayonumuzun 90 yıllığı, hem endi Büyük Vatan Soğuşu'nun jingüne 75 yıllığı. Bunların ardında тоже bizim veteranlarımız, endi kimdir Bakıda Allah'ın tırışlığı negizinde biz şunday şart turmuşda yaşayız. Allah'a şükür ete bilen turabız ijilli, kiranmasabız suağa, yollarımız şişta. Bağlar bakşalarımız, ditsatlarımız işley. Endi hizmet ürünleri de günden gün ortup dura. Hem endi biz şehre Kur'an'da yaxşırak yaşayız. Allah'a şükür. Gelecekte de işe de yaxşırak yaşarga yazsın. Endi bugün bizning Gürgeniş'te şunday big motor paratlar yasaldı. Ol üst hizmetlerinden başka istememine nindi şıgınlar bilen tırıştılar. Onlarga big zor rahmet. Hem endi mine şuray motorlap işigiz bilen köngül açıp zatabız. Yanga yılda da şulay bula kursun. Yanga yılını karşılar için bizden şırşını yandırıp jiberek gerek. Şırşını yandırabız. Eydeki kullarga telefonlarga alabız, video izlemek kirabız. Hurra! Үрләр яулар дигән кебек, яңа еллар бик тиз килеп җитә. Яңа сулыш биреп һәркемгә дә, яңа еллар бәхетләргә илтә. Онытмыйча сине дә, мине дә, өләшә ул бәхет шатлыгында. Әкияттәй серле ул яңа ел, әйләндерә хәтта җир шарында. Яңа ел, әйләндерә җир шарын, килеп җитәр буранлар, онытмыйча без барын. Яңа ел, әйләндерә җир шарын, шатландырып халыкны, килеп күрсен ел саен. Яңа ел, әйләндерә җир шарын, килеп җитәр буранлар.
буранлап, онытмыйча без барын. Яңа ел, әйләндерә җир шарын, шатландырып халыкны, килеп күрсен ел саен.
Hürmetli televizyon karşılar, 2019 yıl devlet programmaları negizinde hem halkımızın tırışlığı neticesinde oңuшлы tamamlandı. 2020 yıl юбилейлар yılı, Tassır'ın 100 yıllığı, Sabar ayının 90 yıllığı, hem Büyük Cüngü'nün 75 yıllığın zorlap karşı alabız. Яңа yılda planlar, işler kötü. Birden hizmet bilen biz bularını oңuшлы işlep, jingip çıkarбыз. Alda 2020 yıl. Sizni şen көңелдән яңа yıl bilen tebrikleyim. Kırıştay selametlik, aile бәхете, işleringizde oңuшлар, uzun ömür, hem nindi xiyallarınız var, bütünse turmuşqa aşsın. Яңа yıl bilen sizni. Болашақ балалар бақшасына барлығы 140 бала тәрбие һәм білім ала. Оларға 37 іші білім һәм тәрбие бирә. 2019 ел біздің бақша үшін бик оңайлы ел булды. Біз республика, район күләмендә лайыклы урыннар яуладык. Шулай ук балалар белән төрле чаралар үткәрдек, бәйрәмнәр үткәрдек һәм бала һөнәр проектында катнаштык. 2020 елда барлык гаиләләргә, әти-әниләргә, балаларга, коллективка, райондашларыбызга уңышлар гына алып килсен. Эшләрегез уң булсын, гаилә учагыз сүрелмәсен. Бәхет, шатлыкта, сәламәтлек белән яшәргә язсын. Бәйрәм белән хөрмәтле райондашлар. Җир йөзенә яңа еллар килә. Акка төреп сихри дөньяны. Үткәннәре калсын үткәннәрдә. Өмет белән каршылык яңаны. Матур эшләргә йомлык ясап, сау булашып бара изге ел. Яңа шатлык, яңа өмет белән дөнья буйлап атлы яңа ел. Эй, яңа ел, эрдә тордың мишә хуҗа бул, әйдә төрдәмез. Юлларына синең ак чәчәкләр, кулларына ипи төс. Яңа ел килсен бәхет алып, яңа ел килсен елмаеп, күңелебездә мәңге шатлык булсын. Яшәмәгез, дуслар, моңаеп.
Нож на пороге Новый год, достаток, счастье в дом несет. Лишь только стоит постараться, мечты в реальность превратятся. Ак аккарларга уралып, сизләсен аңайын. Аккарлардай ак бәхетле булсын безнең яңа ел. Хөрмәтле сабаллар, укучыларыбыз, әтиәнигәр, барлык райондашлар, сезне чын күңелдән якынлашып килүче 2020 ел белән тәбрик итәбез. Балалар иҗат үзәге коллективы сезнең гаиләләрегезгә бары тик иминлек тели. Һәр вакытта табаннарыгыз мул булсын, күңелләрегез күтәренке булсын. Һәр куачактан бары тик сезгә шатлык, сөенечләр алып килеп, сәламәт булып яшәргә язсын. Яңа ел белән сезне. Яңа ел белән! Хөрмәтле райондашлар, рөхсәт итегез барлык мәдәният хезмәткәрләре исеменнән, барлык сәнгатьне, мәдәниятне сөючеләр исеменнән сезне якынлашып килүче яңа ел белән тәбрик итәргә. Яңа елда барыбыз да җырлап яшик, биеп яшик, китап укып яшик, музейларга йөрик һәм сәнгатьне үстерүдә үзебездән өлеш кертеп матур итеп яшик. Бәхетле булыйк. Хөрмәтле райондашларыбыз, китап сөюче дусларыбыз, сезне чын күңелдән барлык китапханәчеләр исеменнән яңа 2020 ел белән тәбрик итәбез. Яңа ел бары тик уңышлар, шатлык, куанычлар алып килсен. Яңа елның яңа сабыйлары тигез бәхет белән үссеннәр. Ярата һәм көтә белгәннәргә кавышулар насыйп булсыннар. Еллар имин, илләр тыныч булсын. Кырда иген уңсын ишелеп, ак кар кебек ак теләкләр белән яңа елга атлый кешелек. Яңа ел барыбызга китерсен бәхет, шатлык, сәламәтлек юлдаш булсын, кирәкми башка затлык. Тынычлык булсын илдә, елмайсын йөзләр гелдә. Күк йөзендә кояш сыман нурларын сипсен безгә. Җир йөзенә яңа еллар килер. Акка төреп сихри дөньяны. Үткәннәре калсын үткәннәрдә. Шатлык белән каршылыйбыз яңаны. Хош киләсең, әйдә, яңа ел. Төпле аяк белән үз түрдә. Барлык хыялларны чынга ашыр. Өметебез сиңа бик зурдан. Эшләребез уң булсын, тик шатлыклы минутлардан. Безнең гомерләр торсын, яңа ел котлы булсын. Кары бураннар яра-яра, елмая көлер, таудай шатлыклары белән, яңа ел килер. Яңа ел белән туганнар, яңа ел белән дуслар, яңа ел белән күршеләр, яңа ел белән туганнар, яңа ел белән дуслар, яңа ел белән күршеләр, яңа ел белән. Хөрмәтле Рәис Нургалиевич, хөрмәтле райондашлар, рөхсәт итегез сезне мәшһүр киләчәк яңа ел белән котлап китәргә. Инде безнең мәшһүр бәләкәй генә спортивный школа коллективыннан, спортивный комплекс коллективыннан һәм бассейн коллективыннан шушы үзебезнең райондашларны яңа ел бәйрәмнәре белән котлыйбыз. Аларга уңышлар, саулык, сәламәтлек, озын гомер теләп каласым килә. Инде Рәис Нургалиевич сезгә аерым рәхмәт әйтәсе килә. Менә безнең спортсменнарга шушы шатлык тудырган өчен районда шайтырып спорт белән заниматься итер өчен, физкультура белән заниматься итер өчен бик зур рәхмәт. Сезгә менә шундый возможностьлар бар, мондый возможностьлар берни районда да юк. Сезгә яңадан аерым рәхмәт безнең исемнән. Сезгә озын гомер, саулык, сәламәтлек телибез. Бәхетле булыгыз. Яңа елда сезгә бәхет, шатлык, сәламәтлек, озын гомер, уңышлар, яңа үрләр. С Новым годом! Яңа ел белән!
бәхетләр төяп, яңа җыр киләп, яңа ел килә, яңа ел килә. Кайгы күрмәсен, хәсрәт белмәсен, бу яңа елда җирдә беркем дә. Яңа ел җыры күңелләр тулы, ярату белән, иң изге хисләр туганнар дуслар. Яңа ел белән, яңа ел белән, яңа ел җыры күңелләр тулы, ярату белән, иң изге хисләр туганнар дуслар. Яңа ел белән, яңа ел белән. Яңа ел төне ул серләр тулы, безнең күңелләр могҗиза көтә. Бәйрәм тамаша, еллар алмаша, сизелми шулай гомерләр үтә. Яңа ел җыры күңелләр тулы, ярату белән, иң изге хисләр туганнар дуслар. Яңа ел белән, яңа ел белән, яңа ел җыры күңелләр тулы, ярату белән, иң изге хисләр туганнар дуслар. Яңа ел белән, яңа ел белән. Яңа ел җыры күңелләр тулы, ярату белән, иң изге хисләр туганнар дуслар. Яңа ел белән, яңа ел белән, яңа ел җыры күңелләр тулы, ярату белән, иң изге хисләр туганнар дуслар. Яңа ел белән, яңа ел белән, иң изге хисләр туганнар дуслар. Яңа ел белән, яңа ел белән, яңа ел белән, яңа ел белән. Яңа ел белән, яңа ел белән. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең бүгенге чыгарылыш шуның белән тамам. Яңа ел бәйрәме белән киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Алмаз мебель 10 елдан артык мебель базарында хезмәт күрсәтә. Алмаз мебель 3 елга кадәр гарантия бирә. Алмаз мебель бүлеп түләү шартлары тудыра. Алмаз мебель күтәренке кәеф бүләк итә. Алмаз мебель ышанычлы дус була белә. Алмаз мебель кибетләре әзер һәм тулы товарлары белән сезне көтә. Сыйфатлы товар ул кыйммәтле дигән сүз түгел.